Европа белән Көнбатыш Кытайны тоташтыручы М-12 автомобиль трассасы Татарстан территориясеннән дә узачак. Тарихи коридорны булдыру өчен нәрсәләр эшләнә? Зур эшләр кайчан башланырга тиеш? Бу хакта киләсе репортажда. Заманча перспектива тормышка ашсын өчен, өметләнеп көтеп кенә калмыйча, кирәкле юнәлештә 17 ел эшләргә кирәк. Фоат Комаров өчен Европа-Көнбатыш Кытай коридоры проекты шуннан башлана. Аның төп өлеше, Россия аша М-12 трассасы. Нефтегаз оешмасы җитәкчелеге һәм коллективы тырышлыгы белән Татарстан буенча әлеге юлның бер өлешенә нигез әзер. Проект 2003 елда башланды. Бу инициатива Минтимер Шәриповичтан төбәк җитәкчеләре башлыклары белән Казахстан Президенты Нурсолтан Назарбаевка мөрәҗәгать иткәч башланды һәм хупланды. Беренче этапта без 2006 елда 145 километр озынлыкта Алексеевский, Әлмәт юлын төзи башлау өчен конкурсны оттык. Юлчылар җир катламын җәю һәм тигезләү өчен 36 миллион кубометр грунт күчергән. Юл өстендә коммуникацияләр һәм юл үткәргечләр, хайваннар миграциясе өчен астан махсус урыннар ясалган, шулай ук торак пунктлары янында саклагыч корылмалар да төзелгән. Булачак зур трасса җирле халыкның яшәешенә комачауламаска тиеш. Менә алар, җир валлары. Киләчәктә без бу урынга агачлар утыртырга да планлаштырабыз. Мондагы йортлар торак пункттан аерылып торсын өчен шулай эшлибез. Биредә эстакада булачак һәм без бу эстакаданы урнаштырып, авыл урамнарын да асфальтлыйбыз. Яңа юл төзелешен Әлмәт-Казан трассасында булган юл-транспорт һәлакәтләре һәм үлем-китем статистикасы мәҗбүр иткән. Бу участокны юкка гына үлем юлы дип атамыйлар. Төзелеп килүче участок куркынычсызлыкны арттыра, ул ике федераль трассаны, М-5 һәм М-7 не тоташтыруда мөһим звена булачак һәм бу, Европа-Көнбатыш Кытай тарихи коридорының бер өлеше, ул, М-12 трассасы киселеше. Татарстанның М-12 трассасын төзүгә ни дәрәҗәдә әзер булуын Әлмәт районында Шәле-Баулы трассасы участогында башланган масштаблы төзелеш күрсәтә. Күп кенә белгечләр фикеренчә, Нәкъ менә бу юнәлеш Татарстан буенча Европа-Көнбатыш Кытай коридоры маршруты өчен иң перспективалы юнәлеш булып тора. Бу Татарстан өчен дә стратегик яктан бик мөһим. Фәнис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.